Сез Алексей Халявин? Әйе. Мин сезгә Хәсәннән сәлам тапшыру өчен кердем. Исәнмесез. Исәнмесез. Хәсән сезнең турыда төрмәдән бик еш яза иде. Качтыгызмы? Коткардылармы? Ансы турында соң, әнкәй. Үзегездә нинди хәлләр бар? Типография эшлиме? Җитәрлек күләмдә листовкалар чыгара аласызмы? Полиция бик борчымыймы? Тыныч калдырган атналар юк. Әле бүген дә абый белән соңгы прокламацияләрне кая, күпме тарату турында киңәшеп утыра идек, ишек шакыдылар. Коридорга чыгу белән сиздем, полиция. Ишекне баскыч белән терәдем дә, кереп абыйга яшерергә куштым. Ярый әле мич яна иде. Абый прокламацияләрне мичкә төргәге белән ыргытып өлгергән. Алай да бер листовка кесәсендә калган булган. Иртәгә икебезне дә полиция участогына чакыралар. Димәк, давыллы яңгыр килә. Килсен. Хәсән, синең белән күрешмәүгә ни гомер инде. Ничә ел инде менә сүнә язып та, тагын ниндидер шифалы җил исүдән кабынып киткәләүче өмет белән яшим. Өмет кенә дә түгел ул. Аңардан көчлерәк. Һәм бер генә минутка да онытып булмый торган тойгы ул. Шулкадәр газапларга чыдап, ачы сынауларга түзеп, бөек әмәлләр өчен көрәшеп, дөньяда яшәүнең дә мәгънәсе шул изге тойгы түгелме соң? Хәерле иртә, Нәсимә. Хәерле иртә. Ишетәсезме? Казан ничек шаулый. Зур революциянең башы бу. Әйдә киттек халык арасына, әйдә. Әйдә. Шәһәр төбенә тыгылып төйнәлгән колонналар, фабрикадан кушылган солдаткалар төркеме белән аралашып, кырый урамнарга җәелделәр. Мәңге кузгалмаслык кара таш кебек торучы городовойлар коймасына чөйләнеп кадалган сафлар арасында хатын-кыз тавышлары куерды. Арттагы сафлар бөтен шәһәрне көрәп каерырга теләгән сыман көчле басым белән шундый нык этәреп җибәрделәр. Мин үземне ничек итеп алга, очлы кадак кебек штыклар каршысына барып чыгуымны сизми дә калдым. Иптәшләр, моннан бер генә сәгать элек Ревком Петроградтан телеграмма алды. Вакытлы хөкүмәт бәреп төшерелгән! Башкалада власть эшче һәм солдат депутатлары советы кулына күчкән. Алга, иптәшләр! Безгә икмәк кирәк! Совет власте өчен алга! Долой империализм сугышы! Яшәсен эшчеләр белән бергә баручы крестьяннар! Бетсен сугыш! Алга, иптәшләр! Алга, иптәшләр! Кайчан гына әле бистә эшчеләрен забастовкага чакыру, беренче маевкага җыю авазы булып ишетелгән бу сүзләр хәзер инде революциянең, туган илнең язмышын хәл итү өчен корал күтәрү заманы чынлап та җиткәнлекне аңлаталар иде. 7 ноябрьгә каршы төндә юнкерлар кулындагы броневиклардан Арча кырына, икенче дивизион казармаларына ут ачылгач, бөтен гарнизон һәм бистә эшчеләре аякка бастылар. Большевикларның Казан комитеты җитәкчелегендәге Кызыл гвардия отрядлары Арча кыры, Казанка ярлары, Кабан күле, Яңа бистә һәм дамбалар юнәлешендә бер юлы штурм башладылар. Шәһәр һәм бистә урамнарында туп һәм мылтык тавышыннан, пулемет утыннан, гранаталар шартлавыннан тоташ гөрелте купты. Кешеләр илнең бөек яңаруы өчен үзләренең тормышларын корбан итәргә әзер килеш гөрләп янучы Казан урамнары аша алга йөгерделәр. Мин дә алар арасында идем. Большевикларның Елга аръягы райкомы тапшырган байракны горур тотып, һаман алга омтылдым. 8 ноябрь таң аткач, ул байрак Казан Кремленең күп катлы манарасы өстендә җилфердәде.